Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз. TMTV каналын яратучылар. Эфирда топ клип тапшыру. Сезнең белән мин Разил Камалов һәм Рафина Ганиуллина. Киләсе бәйрәм атмосферасын туясын килә икән, бездән аерылма. Топ клип хит парадынан төшеп калган башкаручыны искә алыйк. Энергияга бай егетләр Оммаш төркеме һәм Илгиз Шайхразиев белән саубуллашабыз. Allah şəhər oramından atlab bara Qayırıb moyunların iratlar qarab qala Əbərgi günəlində Siyərgə in qaynar tələk Sinən toranda kübrək Belirgə kirək Kim qızı bulasın Киләсе клиптагы пар арасында мәхәббәт ышкыннары сибелә. Чөнки җыр шулай ук мәхәббәт турында. Экраннарда Марат Галимов һәм Линара Батталова.
Jayna Xatirlisanma Asirikkan Yarattırgan Yazmışlarga mahabat bergan Жылы Jayna Yamlı Jayna Xatirlisanma Кеше үз тормышында кичкенә чактан ук мәхәббәтне тоя башлый. Бу улы мәхәббәт, әлбәттә, әти-әниләр мәхәббәте. Ә безнең хит-парадта киләсе клипта бала чагына багышланган мәхәббәт турында җырлаучы артист. Безнең тамашачыларыбыз шунда ук кем икәненә төшенделәр. Илгәрәй, сүз сиңа. Каяларга менәр иде, зәңгәр күкне иненәр иде. Кешедә канат булса, ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ягып бүтәннәргә. Матурлыкны күрмәс иде, бәхетне дә белмәс иде, мәхәббәт очрамаса. Карлар яуса туңар иде, җил искәндә сынар иде, йөрәге яратмаса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә. Яратсаң бәхет телисең, йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә. Юл ябык бүтәннәргә. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең. Рәзил, син миңа 14 февраль көненә бүләк теге iPhone әзерләдеңме әле? Юк, әле вакыт бар бит. Ә менә мин сиңа бүләк әзерләп куйдым инде күптән. О, кайда? Нинди бүләк? Киләсе җыр сиңа бүләк, Рәзил.
demin tavam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Ama şundan demin tavam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Tulgan ay Күңел түрләрем тулгандай нәк шулай Нәк та шудай Аңламыйм Нигә йөрәк тыңгы тапмый йыкламыйм Сине уйлыйм Ama şundan demin tavam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Алдалый Минем белән вакыт уйный һич бармый Тик газаплый Кабатлыйм Синең исемеңне ятлыйм Синсез мин яши алмыйм Ama şundan demin tavam Haman yürek yaram yaram Sin devam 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 Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Тиксин дип тибә йөрәк матурым. Ник болай матур сайрый башладың әле Рәзин? Чөнки киләсе җырның сүзләре шундый, Рәфинә. Diksin diksinliye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk Diksin diksin diye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk Ağaçlar bürülende Jullu yazlar jitkende Almaların özerişin Gözüne girek tüterge Diksin diksinliye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk Diksin diksin diye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk Başalarla matürüller Üsseyemle şeylerine Şevşekleri atsın ışın Sular girek siberge Diksin diksinliye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk Diksin diksin diye Dibe dibe yürek Yaşarın şincirde Diksin diksin direk
Башлар иртән сайрый кунып талга тирәккә. Кыш көнен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Бисин бисин лия, дибә дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Бисин бисин кирәк, бисин бисин лия, дибә дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Бисин бисин кирәк. Рәзил, менә сиңа тагын бер кызыклы факт. 14 февраль гашыклар көне генә түгел, китап бүләк итү көне дә икән. Ох, димәк 14 февраль көнне яраткан кешеңә китап бүләк итәргә кирәк. Син бу хакта юкка әйттең, Рәзил. Нишләп алай дисең, Рафина? Кемдер гашыклар көненә сөйгән ярларыннан китап түгел, бөтенләй башка әйбер көткәндер. Ә менә хәзер синең аркада китап бүләк итеп куйса, Тамашачылар миңа артык каты бәрелмәс дип өметләнеп калам. ә без чираттагы клипка күчәбез. Min yarattım, hıyallarım күпер үрді, Тормыш күпі, әйтерсіңлән озға түрді, Татлы сүзләр, җилләр булып, иркәләде, суга салды, Сагыш дигән җилкәннәрне. Мин яраттым, яратамын һаман, сөюдән әйсән, булып җиргә таман. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, яратасым килеп тора. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, ышанмаган иде җаным, сөю утра. Уртасында басып калдым, урадылар. Як-ягымны шәшкәгеләр куенымда, тибрәттеләр кайнар төннәр. Мин яраттым, яратамын һаман, сөюдән әйсән, булып җиргә таман. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, яратасым килеп тора. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым. Яратуым иде шунлап. Бәхет җыры колагымда Торды шыңлап. Мин яраттым, яратамын һаман, сөюдән әйсән, булып җиргә таман. Ышанмасаң, йөрәгемнән сыра. Мин яраттым, яратасым килеп
Киләсе җырчы, хәтта җыр мәхәббәт турында булмаса да, сөю хисендә йөзгән сыман җырлый. Инде менә нишәнче атна рәттән ул безнең хит парадта. Зарина Асылкаева. Елмайған ясілер юғалды хәсір қолдырып әсілер Маңсұттик күзілер неге керек еді яралы сөзлер Тирән яра әлі яңа Ләкин оңа юк дәва Уйлана жаным тінен Уйлана үлкенін Эсли юларын Сөюнің сәрін Сағыным керек Сағына ерек Ақылайда жанға Юк Ұныта алмай бары Әйләнә тоқтамай Мәхәббәтке қойда Юк Қабат икәүтәнен мин һәм уйлар Өсілі ерек сағына Аңлый мине төнін бары айғына Неге келесін түшімдә яныма Өнімдә юк соғыр жуды жанымда Елмайған езілер юғалды Хәсір қолдырып әзілер Маңсұттик күзілер неге керек Күйде яралы сөзілер Тирән яра әлі яңа Ләкин оңа юк дәва Уйлана жаным тінен Уйлана үлкенің Эсли юларын Сөюнің сәрін Сағыным керек Сағына ерек Ақылайда жанға Юк Ұныта алмай бары Әйләнә тоқтамай Мәхәббәтке қойда Юк TMTV телеканалының яңалыкларын белеп бар, күреп кал, ишет. Telegram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт биредә җырчылар турында соңгы яңалыклар. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ут. Düşler күрә идем, анда тик син идең. Йөрәк гөрләп янды, ушактай. Башларым буталды, җаным да тынмады. Сине югалткач та аңладым. Яшауның мәгънәсе, мәхәббәтең кисе. Uylарға бұлталды
Düşüme kirgəş, yaxtılıqны күргәш, vaqt to'xtab qoldi o'ylarda. Bir qo'lingni menga zinhor ishqindirma, qol önümdə shulay mangiga. Yaşamning ma'nosi, muhabbatning kisi, bari tek sengina, sengina. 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 Bari tek sengina, sengina. Рафина, qarali, bizning bugungi reyting ham umuman playlist maxsus g'oshiqlar kunina bag'ishlangan oxirisi. Barliq jillar da muhabbat turunda. Рәзил, әлбәттә мәхәббәт турында. Мәхәббәт ул иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Димәк, һәрбер кеше аны үзенчә кичерә һәм шигырь, җыр яки башка жанрда чагылдырырга тырыша. Радиф Зарипов үзенең җырларында ничек кичерә микән мәхәббәт хисен? Бергәләп карап китик. Tağdan тұрып шықтым орманларға, тоқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, biz bit әлі яшәп туймадық. Шыршы исе аңқый күктә құяш балқый, иң матур мәле dünyanın yeme. Sanamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele yaşap duymadık. Sanamaşı kekük ömür minutların, yaktım mizgillerine eli uzmadık. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xuday kulanda. Sanamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele yaşap duymadık. Sanamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele
yaşap duymadık. Sanmamış gök ömür minutların yoktu mizgilini elle uzmadı. Biz bit ele yaşap duymadık. Білесіңбі, Рәзил, Изгі Вәли күні хайваннар үшін шулай ук бәйрәм. Чөнки нәкъ менә бу көнне хайваннарны аларның булачак хуҗаларына бәйрәм йөзеннән бүләк итәләр. Бу фикереңнең асылы нидә, Рәфинә? Синең миңа эт баласы бүләк итүеңне телим матурым. Башта киләсе клипны карап китик, аннан соң бу хакта уйларга булыр. Күңелемдә бер нур булып кал, сүнмәдә, кабынмада, хисләреңне йөгәнләдә, юксынма, сагынмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Күңелемдә бер тамчы нур сүнмидә, кабынмыйда, минем өчен һаманда сер югалмый, табылмыйда. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Тормышымда моң булып кал, онытылмада, югалмада, аңла минем хәлләремне, җан авазын тыңла. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада.
Рәзил, менә сиңа тагын бер кызыклы факт. Вәли көне уңайыннан бүләк ителгән открыткалар саны дөнья күләм рейтингта 2нче урында икән, ә 1нче урында исә яңа ел открыткалары. Туган көн открыткалары түгел, мәхәббәт бәйрәме хөрмәтенә бирелгән открыткалар алда барамыни? Нәкъ шулай. Димәк, мәхәббәт тормыш белән идарә итә. Ә безнең тапшыру белән хәзерге мизгелдә Илнар Сайфиев идарә итә. Bir күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Синнән башка беркем кирәк түгел, сине генә мин бит яратам. Бәхетемне таптым дияр идем, син дә мине әгәр яратсаң. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, Айдар абый Темирбаев җырларында мәхәббәт ул яндыра, көйдерә, утка сала, нервларны какшата, ачык хакыйкатькә туры килә алмый. Әйе, мәхәббәтнең тискәре яклары да бар. Ул күңелләрне ишетергә дә мөмкин. Әгәр мәхәббәтнең тискәре яклары булмаса, Айдар абый Темирбаев андый мәгънәле җырлар яза да алмас иде. Игътибар экраннарга.
Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсып яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Гашыйклар көнендә синеңчә иң уңышлы җыр нинди ул? Беләсеңме? Әйе, беләм. Мәхәббәт, ялкын, дәрт. Әлеге җырда мәхәббәтнең барлык якты төсләре чагыла сыман. Кызлар ана шулай якынлана инде мәхәббәт дигәч, ә мин клипны карарга тәкъдим итәм. Күктәнге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Hiç de boysunarga теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде.
uchun yozilgan asar o'qila xudo bilan Таушалган кагаз битләр Нәкъсине тасвир итә Кай вакыт шулай була әйе Уеннан аймакчыга әйе Мәхәббәт тик вакытка әйе Һич тә буйсынырга теләми бердә Яшисең сулыйсың тирән сулыш алып Дәшмисең уйныйсың сөюемне гөлеп Ә бит син аңлыйсың әйе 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 Сөюсез алмыйсың яши алмыйсың Яшисең сулыйсың тирән сулыш алып Дәшмисең уйныйсың сөюемне гөлеп Ә бит син аңлыйсың әйе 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 Сөюсез алмыйсың яши алмыйсың Йөрәк өтмәде әйе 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 Мәхәббәт җиңде әйе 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 Мәхәббәт җиңде әйе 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 Изге Вәли көненә гадәти булмаган бүләк ясыйсыгыз килә икән, помидор бүләк итегез. Нәрсә? Нишләп көләсең, Рафина? Беләсең килсә, нәкъ менә помидорны кайчандыр Франциядә мәхәббәт җимеше дип йөрткәннәр. Тизрәк икенче клипка күчик. Ай кояш йолдызлы тормышың Карага күмелсә кинәттән Үзең дә аңламас әрнүең Чайпалып түгелсә йөрәктән Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Исемең җаныңны тапларлык Нахакка төрсәләр бер вакыт Язмышның бу кереле уяның Булмаса һич кенә туктатып Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең
Yo'g'alma, yo'g'alma. Yo'g'alma, yo'g'altma o'zingni. Qo'rqib tursa Yaradan. Sen yerga yasharga kelgansan. Olg'a bor, ortingga qarama. Yo'g'alma, yo'g'altma o'zingni. Qo'rqib tursa Yaradan. Sen yerga yasharga kelgansan. Olg'a bor, ortingga qarama. Olg'a bor, ortingga qarama. Мәхәббәтле хит-парад ахырына якынлашты. Тик нинди мәхәббәт? Искә төшереп алыйк әле. Hasretga yarattırgan yazmışlarımı mehabbet ürgen Geleceğine, geleceğine hatırlısın ben Yaratsan o'zing ketmaysan, yaratsan baxt tilaysan o'zingdan ketganlarga. Ama şundan demin tobam Haman yürek yaram, yaram Sen davam, davam, davam Kim bilir belki bizge Yazganlar birge, gül birge Mehabbette mengisi yerge Kim bilir belki bizge Yazganlar birge, gül birge Mehabbette mengisi yerge Tiksin tiksinliye, dibe dibe yere, yaşar eşinle. Tiksin tiksin dire, tiksin tiksinliye, dibe dibe yere, yaşar eşinle. Tiksin tiksin dire. Min yaratam, yaratamın hamam. Söyüdenmeksen, bulup jirgen tamam. Işanmasan, yüreğimden sıra. Min yarattım, yaratasım kelip durar. Kulana canım tenen, kulana hükenin. Esli yolların, suyunun serin. Sağınım gerek, sağına yürek. Yaşamanın ma'nası Nakamatin kise Varlık sen gına, sen gına Yaşamanın ma'nası Nakamatin kise Varlık sen gına, sen gına Sana aşık kök Ömür minutların Biz bit ele Yaşap duymadık Sana aşık kök Ömür minutların Biz bit ele Yaşap duymadık Sen hamanda sir bo'lib qol Yo'g'alma topilmada Ko'ngil qillarina boshqa Ruxsatsiz qog'ilmada Sen hamanda sir bo'lib qol
Kabul edip benim sevemne Min suzamın sina kulağımna Senin bilen birine Jitekleşir Sen koylarda canım ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Koy vakit şulay bola eye Oyundan aymakşıga eye Мәхәббәтик вакытка әйе Һич тә буйсынырга теләми бердә Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Мәхәббәт җырлары турында уйлаганда иң беренче ассоциация. Илнат Фархуллин, Чынлап, каян белеп әйтәсең? чөнки хәзер нәкъ менә аның клибы яңгыраячак. Жер йөзләре түгәрәк Оша җирдә күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Сөйгеләре кирәк Булчы кемгәдер бүләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Калырсыңмы янымда Назланып кочагымда
Җиңүчебезне котлыйбыз һәм топ клип тапшыруы буйлап чираттагы сәяхәтебезне йомгаклыйбыз. Моңсуланмыйк, чөнки киләсе атнада безне яңа җырлар, яңа артистлар, яңа хит-парад көтә. Сезнең белән булдык без Разил Камалов. Һәм Рафина Ганиуллина. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.